Дуслар, бүгін мен сізні татар халқының ең бұрынғы ойын құралының бірсі қурай, күпшә қурай деп исемленген ойын құралы белән таныштырып кетермен. Күпшә қурай деп аю күпшәсе, балтырган күпшәсе, бик сирәк очракларда көнбагыш сабагыннан ясалган курайларны күпшә курай дип атаганнар. Мондый төр курайлар безнең төрки халыкларыбызда һәммәсендә таралган дип әйтәсе килә. Мәсәлән, безнең тугандаш халкыбызда башкортларда, татарларда кебек курай дип атала, казакларда сыбызгы, үзбәкләрдә гажырнай, төркмәннәрдә каргы төйдүк, төрекләрдә най дип атала торган уен коралының төрләре. Бүгенге көндә осталарыбыз, мастерларыбыз бу төр курайларны шпон материалыннан ясыйлар һәм шпоннан ясалган курай минем кулымда. Бу төр музыка уен коралында уйнау, музыканттың авыз куышлыгы, сулыш үрүе белән тиешленчә идарә итү сәләтенә бәйле. Күпшә курайның төзелешенә килсәк, ул кул озынлыгындагы кура киңлегенә 2дән алып 5кә кадәрле тишек тишелеп ясала. Тишекләр арасын бармак киңлекләре белән үлчиләр. Күпшә курай әһәңе табигый тавышы белән аерылып тора. Ә хәзер күпшә курайның тавышын тыңлап карыйк.